Сәхнәдәш, Айгөл белән бергә. Хәерле кич, исәннәрмесез? Һәр барчагызны да кабат сәламлибез. Заманча карашлы, автор башкаручы, һәр чакта да алдынгы рәтләрдә булырга яратучы, күп кенә бәйгеләр җиңүчесе һәм аның һәр вакытта да әйтер сүзе бар. Ул Илгиз Шәйхразиев. Һәм кем соң ул? Нинди җырлар башкара? Кем ул? Кайдан? Ничек? Кайда күрергә мөмкин? Аның җырларын кайдан тыңлап була? Менә моның ише сораулар бүген тамашачыларыбызда күп булыр. Ә без исә җавап бирербез. Хәерле кич, Илгиз, синең белән исәнләшим әле. Рәхәтләнеп, авыз тутырып, татарча әссәламу галейкум дускаем дип әйтим әле. Ва галейкум ассалам, Айгөл. Ничек кәефләрең? Аллага шөкер. Мин беләсеңме, әлеге тапшыруга сине чакырганнан соң синең реакцияң бик кызыклы булды миңа. Син шул кадәр шаккаттың беренчедән үзеңне чакырганга. Ничек шаккаттың? Чөнки мин бу тапшыруны яратам, бу формат бик күңелле. Бу мин моны күргәндә телевизордан бик аптырыйдым, шулай мотор итеп оештырганыгызга. Кайда эксперимент, шунда Илгиз Шәйхразиев. Менә бары тик шулай гына җавап биреп була торгандыр бу сорауга. Бу чыннан да шулай бит. Кайда нинди тәҗрибә бар, кайда нинди яңалык бар? Син шул җирдә. Тырышабыз инде, артта калмаска тырышабыз. Булай тырышабыз инде. Шулай. Илгиз, инде чыннан да сине хәтта белмәүчеләр дә бардыр. Гәрчә син инде бик үзенчәлекле һәм син истә кала торган, тышкы кыяфәтең турында гына әйтмим, синең башкаруың да һәм шулай үз-үзеңне тотышың һәм кеше белән мөгаләмәң ул кадәр истә кала торган һәм син аерылып торасың, башка җырчылардан аерылып торасың. Репертуарыңда татар җырлары гына түгел, рус, инглиз, француз, гарәп телендә дә бар, ялгышмасам, төрекчә дә бар. Менә шундый җырларны ишетергә мөмкин. Аннан соң Европа, кавер, поп, рок стильләр дә сиңа ят түгел. Күп кырлы, диапазонлы дияргә дисәм дөрес була бит, әйме? Беләсезме, әйтергә була, үзен сынап карарга тырыша торган кеше дип атарга була мине, беләсезме? Менә мин үземне шул якларга ыргытырга яратам. Кайсысы күңелеңә якын? Аңлашыла, син инде эзләнәсең, һәр чакта да эзләнүдә. Шулай да менә кайдыр йөрәккә якын, күңелгә якын була бит әле аның. Эстрададыр. Эстрада, поп музыка шул тирәгә якынрак инде. Мин нигәдер сине альтернатив дип күбрәк күз алдым. Ну, бездә бит альтернатива дип атыйлар, ничектер безнең татар эстрадасына бик үк хас булмаган музыканы альтернатива дип атыйлар. Бу инде дөнья күләм, без шөгыльләнгән музыка дөнья күләмдә инде эстрада, поп музыка дип атала. Бу әле безгә генә кереп бетмәгән. Мин бүген синең белән күп әйберләр өйрәнермен, синең белән аралашу дәверендә бик күп әйберләргә өйрәнермен кебек, мин генә түгел, безнең тыңлаучы тамашачыларыбыз да шулай күп кенә әйберләргә ачыклык кертерләр дип ышанасым килә минем. Сәхнәдәш тапшыру Татарстан Яңа гасыр телеканалы заказы белән әзерләнә. Без тапшыруыбызны алга таба дәвам иттерәбез һәм Илгиз башкаруындагы җыр белән сәламлыйбыз тыңлаучыларыбызны. Ой, bir malı bir malı su boyları bir malı su boylarında üsken zifa boyları. Bir malı su boyları, bir malı su boylarında üsken zifa boyları. Alama durma gel bulayım yollarında. İrmin degen yigitning gülşinmez kollarında. Al gülde tam gül
siz qadrli yaş qızlar, siz uңған siz şiber il kugende yıldızlar. Don bizning qizlaribizga gül sibik yollarına, işleri yangra aralarning bizning il jırlarında. Ay qalamasın, şay qalamasın kitirgen suları kız. Qaysı yıldızlar astında yürügen yolları kız. Alma durma gül bulayım yollarında. İrmen degen ir yigitning gülşinmez kullarında. Al gülde tan gül, siz qadrli yaş qızlar, siz uңған, siz şiber il kugende yıldızlar. Don bizning qizlaribizga gül sibik yollarına, işleri yangra aralarning bizning il jırlarında. Hazır tatarcha rap, o'zibizcha xalq rapi. Biz idik, biz 12 kız idik. Bozga düştük, balaşadık, letke çıktık, mayaşadık, su boyunda su içtik, kül boyunda bu içtik. Hilekten, şilekten, peremeşten, kıymaktan, arpadan, bıdaydan, işler gitar oңайдан, işler gitar oңайдан. Şulay mı Aygül? Oh, yeah, now. Bir malı su boyları, bir malı su boylarında üsken zifa boyları. Alma turma gül bulayım yollarında. İrmen degen ir yigitning gülşinmez kullarında. Al gülde tam gül, siz qadrli yaş qızlar, siz uңған, siz şiber il kugende yıldızlar. Don bizning qizlaribizga gül sibik yollarına, işleri yangra aralarning bizning il jırlarında. Ay bir malı su boyları, ay bir malı la bir malı su boyları. Ay bir malı su boyları, ay bir malı la bir malı su. Hazır indi mine pop muzika. Hıyalım turunda balqıy sening surat. Zinhar meni eyrab Işarga Yaktı dünyani qışarga Көңілім түрінде Işa güzel akış Сыный bizni yazmış Oynadık Lakin ғашиq bulduk yalğış Yanıma kilsen Bəğirəm desen Özledim desen Yaratam desen Məhəbbətinizdən gizər biz Xəyalımdan min bulsan əgər Yaşırməzsin bir xəbər Üzülüb siyəm sinə irkən Dəşkənə həmin kiləm Yaratam desen, bəğirəm desen Dünyamda bulə giden Üzülüb siyəm sinə irkən Dəşkənə həmin kiləm Xəyalım durunda balqıy senin surət Zinhar minə irət Işarga Yaktı dünyanı qışarga Yanıma kilsen Bəğirəm desen Özledim desen Yaratam desen Məhəbbətinizdən gizər biz Üzülüb siyah
Yaradan bägere yaradan Deşkine Hıyalımdan min bulsam eğer Yaşırmazsın bir haber Üzülüp diyem seni irken Deşkine emin bilem Yaradan bilsen, bağırım bilsen Dünyamda bula giden Üzülüp diyem seni irken Deşkine emin bilem Hıyalımdan min Yaradan bilsen, bağırım bilsen Dünyamda bula giden Üzülüp diyen seni aygın Deşkine emin bilem Илгиз Шейхрасиев студиябызның кунагы, без тапшырыбызны алга таба дәвам иттерәбез. Студияда шулкадәр кызу, шулкадәр рәхәт атмосфера. Мин белмим, бүген синең яныңа чыгып бирмен, ахрысы мөгаен шулай булыр, чөнки бер урында гына утырып булмый. Чөнки синең энергетикаң шулкадәр беренчедән рәхәт, әйме, флюидлар килә дип әйтсәк була. Һәм инде синең җырларың үзе шундый дәрт бирә торган, һәм ниндидер хәрәкәтләргә өнди торган, бию хәрәкәтләренә өнди торган. Рәхмәт. Син үзең ничек утырып җырлыйсың соң? Мин аңлый алмыйм. Мин сине башта ук басып җырларсың дип уйлаган идем. Мин инде бу вакытта сәхнәне 15 тапкыр уңга сулга инде менә йөридем. Бер урында авырак икән шулай. Куллар гына ярдәм итте миңа әзрәк. Илгиз Шейхрасиев студиябызның кунагы, без тапшырыбызны алга таба дәвам иттерәбез. Сәхнәдәш тапшыру Татарстан Яңа гасыр телеканалы заказы белән әзерләнә. Һәр дүшәмбе кичендә сәхнәдәш тапшыруын Болгар радиосы дулкынлары аша тыңларга мөмкин булса, без исә һәр җомга кичендә Татарстан Яңа гасыр телеканалы тамашачыларын көтеп калабыз. ТНВ каналын карарга дип чакырып калабыз. Син кем өчен иҗат итәсең, Илгиз? Аңлатып кит әле, бәлки мин генә күбәйберне аңламый торганмындыр. Кем өчен иҗат итәм? Менә мин аның турында үземнән сорадым. Мин инде бүген концерт булды инде. Безнең тапшыру башында бәлки җавап та биргәнмендер. Мин процент өлеше буенча алсак, үзем өчен иҗат итәм. Үзем өчен. Алай, беләсеңме, мин уйлыйм, әгәр дә аны кеше өчен, кеше ошар дип эшли башласаң, кешегә ошыймы әле дип яши башласаң, гомумән фәлсәфи яктан карыйк. Ул ихлас түгел, ул кеше өчен яшәү. Менә үзең өчен үзең яраткан әйберне киеп, үзең теләгәнчә сөйләшеп, шулай яшәсәң, ул үзең алдында честно, ихлас булачак. Әйттем бит, ул берәүгә дә ошамаган. Шундый үзенчәлекле, аның шикелле кешеләр булса да бик сирәктер. Мин кайчакта андый кешеләр белән аралашудан хәтта куркып та куям, чөнки аларга ияреп китүең дә ихтимал. Иҗат кешеләре алар шундый. Алар үзләре артыннан ияртеп китәргә мөмкиннәр, әзгә бераз характерың ныклы булмаса дип әйтегәймен. Элек-электән син менә шушы яшьләр форматында иҗат итүче буларак истә калдың. Синең күзлектән бүгенге көн яшьләрнең форматы нинди, Илгиз? Дөресен әйткәндә, хәзер инде менә миңа хәзер 30-ның теге ягына киттек инде хәзер. Әле күптән түгел генә. Хәзер яшьләр инде яшь җырчылар, яшь нидер бер музыкантлар чыга башлады. Алар инде яңа бер формат тәкъдим итә. Мин әле гомумән Татарстанны әйтмим. Татарстандан бәлки ул бик күп түгелдер әле. Әйтеп күрсәт әле менә ул форматны. Ыңгырашып җырлый торган формат, әйме? Әйе. Нигә ул да формат саналамы? Бәлки форматтыр. Юк, аны бит кая берседәген матур итеп ыңгыраша бит, нишләп? Юк, сездә юк. Әйдә аңлатыйк әле. Менә безнең тыңлаучыларыбыз, тамашачыларыбыз арасында өлкән буын вәкилләре дә бар. Менә бу яңа формат дигәндә, әйдә
ыңгырашып күрсәт инде алайса. Юк, Җырлап күрсәт әле. менә- Ниндирәк ул яңа формат әйдә. Юк, мин әйтә алам, беләсезме, мин аны бәлки хәзер күрсәтә дә алмасмын. Менә минем әйтәсем килә, һәрбер буының үзенә бер күрә ниндидер бер яңалыклары бар. Әйе, үзенең бер дулкыны була инде. Дулкыны була. Мәсәлән, минем бабаем менә бу теге җырларда саксофон яңгыраса, яисә теге гитара яңгырап китсә, ул ничектер аны бик кабул итми иде. Аның өчен Гармон, тальян, әйе. Гармон, тальян, менә шундый җырлар аңа күбрәк. Сез карагыз, безнең Хания апаларыбыз, Салават абыларыбыз нинди яңалык керттеләр үз вакытында, менә Зәйнәп апалар китте анда ва-па-пара-па-па, анда кызлар артта басып тора. Ул да яңалык иде үз вакытында. Аны бәлки шул вакыт алар яшь булганда ул вакыттагы өлкән кешеләр аны кабул итмәгәннәр, аңламагандыр. Безнең өчен бүген бу классика, эстрада классикасы. Син бары тик моны аңлар өчен вакыт кына кирәк дип әйтәсең килә инде. Миңа олыгаерга, сиңа да шулай олыгаеп менә бу форматны кабул итә башларга кирәк дип әйтәсең. Әле генә ул безнең өчен ниндидер үзгәлек, ниндидер бер яңалык кебек. Ну, беләсезме, мин үз тормышымда, Аллага шөкер, бик күп музыка тыңладым. Минем өчен музыка, җыр, ул яисә миңа ошый, яисә ошамый. Менә шулай гына. Әле тагын шундый бар, ул була профессиональ музыка. Ул миңа ошамаска мөмкин. Ләкин мин аны беләм. Ул профессиональ музыка. Яисә киресенчә, ул ниндидер бер үзешчәнлек дип әйтик инде бүген көндә шулай дип әйтәләр. Тик ул миңа ошый, менә мин аны йотлыгып карыйм ул кешегә. Зәвык эше инде. Монда инде бер нинди дә сүз куертып та, яисә бәхәсләшеп тә булмый. Билгеле, ошарга ошамаска мөмкин. Нәрсә ошый сиңа алайса? Миңа ошый чынлык, чынбарлык. Үзеңнең яраткан җырчыларың ул кемнәр? Авызыңнан тартып алырга әйтмә инде, сөйлә инде, син бит сөйләшә торган кеше. Минем яраткан җырчыларым, әйдә башлыйк, чит ил җырчыларынан Джордж Майкл, Майкл Джексон, Стинг, Стив Вандер, тагын. Менә хәзер син сөйләгәндә, ай Ходаем дип текерделәр дә телевизорларын сүндерделәр, яисә радиочларын сүндереп булмады, бу тагын бүгенге кич уңмады дип китеп баручылар булгандыр. Татар эстрадасыннан әйтик. Әйдә без тоный торганнар, менә безне караучы тыңлаучылар тоный торганны әйтик. Ну, әлбәттә, Илһам Абушакиров. Әлбәттә, бу инде теге безнең теге тамашачыларга ошар өчен түгел, чынлап та мин соңгы бер 3-4 ел элек аның җырларын тыңлап чыктым. Анда менә Илһам абый даган үз вакытында оркестр белән, үзенең ансамбль белән уйный башлады. Мин уйлыйм, соңыннан бит ул баянга күчә инде, әйме? Мин уйлыйм, шулай ук аны халык кабул итмәде ул юнәлешне. Ул инде ничектер ансамблен теге тарат түгелдер инде. Шулай әзрәк кенә баянга күчте. Тик ул язмалар шундый менә супер. Андагы бас йөреше, андагы гармония, аларны тыңлау минем өчен, мин әзме күпме музыка тыңлаган кеше өчен ул колакларыма май. Тагын кемнәр? Мин Идрис Газиевның тавышын яратам. Җырлары да Матураның, бик Матураның җырлары. Венера апа Ганиеваның тавышын яратам. Тагын кемнәр менә? Инде бүгенге көнгә килсәк, мин айырып әйтер идем Раис Фасиховны. Ну, әлбәттә инде Филус Кагиров, хәзер миңа калганнар үпкәләмәсен, һәрберсен. Юк, үпкәләү түгел, син бит инде үзең тыңлаганнарны, яратып тыңлаганнарны саныйсың, барлыйсың. Әйе, миңа менә шулар арасында бер хатын-кызны булса да әйт әле. Шулар арасында бер хатын-кыз, Зарина Хасаншина. Башкаруындагы җырларны тыңлыйсың. Аның башкаруын, аның тавышын, аның гомумән аның үзен, Без беләбез. Ул безнең тапшыруда булды. Без аны күрдек, ишеттек, тыңлаттык, күрсәттек. Шуннан да бик килешәм, 100% килешәм синең белән. Әйе. Шунда калсын, әле миңа өйгә кайтасым бар. Илгиз Шәйхразиев студиябызның кунагы, без тапшырыбызны алга таба дәвам иттерәбез. Инде чираттагы җырыңны ишетерсең икән безгә һәм тамашачыларыбызга. Инде чираттагы җыр турында әйтәсем килә, бу җыр стереотиплар турында. Без моны яздык дустым Саид Алур исемле егет белән, ул яши Чаллыда. Без ан белән бергә яздырдык, чыгардык. Менә тыңлаучыларга, тамашачыларга, тамашачылар хозурына тәкъдим итәбез. Рәхим итегез.
җиткәч әйтте әни алып кайтма өйгә марҗа йөзе аппак үзе тәти бәлеш күрмәссең бер кайчан Светлана Yeah Yeah Светлана Yeah Кулларың синең апа Бәлеш өчен түгел Юк, бәлеш өчен түгел Юк, юк, Светлана Yeah Кулларың синең апа Бәлеш өчен түгел Юк, бәлеш өчен түгел Ике йөрәк, ике ялкын Әни әйтте, онытанна ула Кипте безнең ялгыз кайын Аның суы минем каным Светлана, yeah Кулларың синең апа Бәлеш өчен түгел Юк, бәлеш өчен түгел Юк, юк, Светлана, yeah Кулларың синең апа Бәлеш өчен түгел Юк, бәлеш өчен түгел Юк, юк Берәр ялда әти әни кунак булыр бездә Һәм син ашык-пышык турый башларсың Кәбездә, бәлки ул борч булыр Әнием борчылыр Аның бәхте камырга төргән ит белән бәрәңгедә Ит белән бәрәңгедә Светлана, yeah Кулларың синең апа Бәлеш өчен түгел Юк, бәлеш өчен түгел Светлана, yeah Кулларың синең апа Бәлеш өчен түгел Юк, бәлеш өчен түгел Юк, юк Светлана, yeah Кулларың синең апа Бәлеш өчен түгел Юк, бәлеш өчен түгел Юк, юк Светлана, yeah Кулларың синең апа Бәлеш өчен түгел Юк, бәлеш өчен түгел Юк, юк, Светлана, yeah Менә шундый җыр. Илгиз. Мин дә шалмыйча утырам, чөнки безнең тыңлаучыларыбыз, шәхсән миндә мондый җырлар тыңларга без күнекмәгән. Чөнки бу җыр, мин музыкаль яктан әйтмим. Мәсәлән, сүзләре бәлки нәрсәдер аңлатырга тели торгандыр әлеге җырның, ләкин нәрсә күрәм, шуны җырлыйм дигән юнәлештәнрәк. Бу җыр. Юк, Миңа шулай тоелды. Юк, сезнең тойгыларыгыз сезне алдамый. Бәлки шулайдыр да. Димәк, мин хәзер нәрсә күрәм, шуны җырлыйм булса, бөтенебез дә җырлый башлыйбыз бит. Җырлагыз, нишләп җырламаска ди. Бөтен кеше җырлап яшәсен, күңел ачып яшәсен. Бу бит шундый матур күренеш. Илгиз. Мин шакатам, кешенең шул кадәр
якты, нурлы һәм бер генә дә кечкенә генә менә моның кадәр генә булса да негатив булмавында. Берсе булса кабынып китәр иде минем бу сүзләремнән. Илгиз, чөнки чыннан да нәрсә күрәм, шуны җырлыйм темасыннан әлеге. Җыр билгеле үз милләтеңнән сайлау, үз милләт вәкилеңне тормыш иптәше буларак сайлау мәсьәләсендә күтәрергә мөмкин. Монда шулай ук аш-суга осталыкны да безнең милләтебезнең күтәрергә мөмкин. Әйме, монда әти-әниләргә хөрмәтне дә шулай күтәрергә. Монда темалар бик күп. Бу нәрсә күрдем, шуны җырлыйм гына түгел, сүз. Әйе, менә мин хәтта менә сез миңа күзне ачтыгыз. Шундый күп монда мәгънә икән бу җырда. Рәхмәт җавабың өчен. Азмы-күпме бераз ачыклык кертик кебек. Аннан соң кеше бер субкультура буенча яши. Һәм аның музыкаль таләпләре ул субкультурага туры килеп бетмәскә дә мөмкин. Менә синең мисалда әйтеп буламы? Син үзең карап торышка, уман син дини дип беләм мин, әйме? Тырышабыз. Әйе. Һәм синең мисалда шулай дип әйтәсе килә, ниндидер төгәл кагыйдәләр буенча яшәүче дә һәм яшәмәүче дә шул вакытта син ирекле дә, ирекне яратучы да. Менә миңа кызык. Үзең гомумән нинди көйләргә өстенлек бирәсең һәм гомумән кешенең эчке дөньясы белән тышкы кыяфәте яисә дөньясы тәңгәл килеп бетә ала микән? Килеп бетәргә тиешме икән? Ничек саныйсың? Хәзер инде әгәр дә кайдыр тиңдә эшкә кирип китсәк, мин әйтә алам, миңа үземә мөнәҗәтләр, бәйтләр ошый. Менә мин аларны үзем генә булганда дагы моңланып башкара алам. Бүген башкарасыңмы? Кирәк булса башкарам. Тик әле бу безнең юк иде. Ну, мин әзерләмәгән идек, әйме? Ләкин вакыт шушылай гына җырлый алам. Тавышка гына. Җырлыйсыңмы? Җырла әле. Куандырыйк әле тамашачыларыбызны. Мөмкин булса, вокаль микрофонга, әйе. Иманарай, ай урагым, каршы иде кыйблага. Ничә еллар зикр тәсбих әйтә идең Аллага. Иманара ничә еллар син утырдың нур булып, сине кисеп төшергәннәр, йөрсен инде хур булып, биек манараны мөнәфиклар сүтәләр, ахирәттәй мөнәфиклар тәмугыңай китәрләр. Мәчет әйтә халыкларга, мине ашыгып сүтмәгез, минем турыдан узган чакта дуга кылмый үтмәгез, минем турыдан узган чакта дуга кылмый үтмәгез. Рәхмәт. Илгиз Шәйхразиев студиябызның кунагы. Менә шундый күп кырлы шәхес һәм күп кырлы диапазонлы дип әйтер идем, һәм син чыннан да үзенчәлекле. Мин бу очракта, менә беләсеңме, Светлана җыр белән тешләп аласым килде. Монда минем инде бераз
алкышлыйсым килә. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт сиңа. Менә бер генә юнәлештә иҗат итмәүче башкаручылар, җырчылар, авторлар белән сөйләшергә дә кызыклы, аралашырга да алар белән рәхәт, чөнки кайсы гына юнәлешне алсаң да, алар белән сөйләшергә сүз бар һәм алар үзләренең позицияләрендә нык торалар. Кайсы гына юнәлешне алсаң да, төгәл бер юнәлеше юк аларның. Рәхмәт. Рәхмәт сиңа, рәхмәт. Бик куандырдың мине генә түгел, тамашачыларыбызны да шулайдыр дип уйлыйм. Безнең татар консерватив халык бит инде, шуңа күрә дә бәлки кабул итү авыр булгандыр. Бу карашны бераз үзгәртер өчен нишләп була, Илгиз? Нишләп була инде? Безнең бар халык җырын җырларга мөмкин, халык җыры түгел, автор җыры. Айбулы былымны җырлыйбыз. Әйдә, рәхим итегез. Жырлата да йыллата, таңнары ата үзілә үзәк, жырлата да йыллата. Ой былым, ой былым, ақ идерінің қамышы. Ой былым, ой былым, ақ идерінің қамышы. Таңылдынан шүт-шүт келе, санадуғашылар тауышы. Таңылдынан шүт-шүт келе, санадуғашылар тауышы. Ник бұ қадар сығла қамыш, ник сұлы қылады тауышы. Vay balım, vay balım, ağ idelde tang ata. Ay balım, vay balım, ağ idelde tang ata. Tanglar ata izle üzek, şırlata da yıllata. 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 Gider idi, ul senden gider idi küpten.
Туйдырды матур йөзең, туйдырды сәбәпсез үпкәң. Җиңелешә тәлинкә, яңалам мин атлы идәнгә. Аяк асты кисәкле, берни дә булмас мәхәббәткә. Курыкма йөрәгем, берни дә булмас мәхәббәткә. Тизләшәм икән, берни дә булмас мәхәббәткә. Ул синнән китәр иде, ул синнән китәр иде күптән. Туйдырды матур йөзең, туйдырды явыз үпкәң. Җиңелешкән тәлинкә, яталам мин атлы идәндә. Аякларыңны кисә, берни дә булмас мәхәббәткә. Курыкма йөрәгем, берни дә булмас мәхәббәткә. Тизләшәм икән, берни дә булмас мәхәббәткә. Ул синнән киткән инде, ул синнән киткән инде күптән. Сагындырды күзләре, басылды явыз үпкән. Беркетелгән тәлинкә, ялгыз көтә аш өстәлендә. Эшең тулы теләкләр, берни дә булмас мәхәббәткә. Курыкма йөрәгем, берни дә булмас мәхәббәткә. Тизләшәм икән, берни дә булмас мәхәббәткә. Мин тын алмыйча тыңладым гитара солосын. Монда әйтеп үтик. Музыкаль өлеше, рәхмәт. Монда әйтеп үтик, гитарада Ринат Рисмятов, аңа алкышлар. Рәхмәт. Һәм лоп машинада Ислам Валиев. Ул да Малси Music, ул да булса, бәлки тамашачылар хәтерлидер, Фәрхәт. Проектын, әйе. Әле ул аннан кала, әле ул Рөстәм Валиев баянчыбызның улы. Аңа да алкышлар.
Бик зур рәхмәт. Егетләр, сез бергә иҗат итәсез. Мин аңлавымча, сез бер команда булып эшлисез. Без бер команда булып эшлибез, әйе. Инде Илгиз, менә еш кына ишетәбез, шундый сүзләр, бәлки кабул итеп тә бетермәсләр, менә дә хәтта гафу үтенүчеләр дә булды. Мин мөнәҗәтне тыңлаганнан соң фикеремне үзгәрттем Илгиз турында. Гафу итегез дип, гафу үтенеп сорап язып. Хәзер әлеге җырын тыңлаганнан соң тагын үзгәрттеләр. Тагын үзгәртте. Менә шундый бит ул фикер, Менә беләсезме? шундый. Менә шундый булырга кирәк. Фикерләрне үзгәртеп яшәргә кирәк, беләсезме? Кызык бит шунда. Исән сау калсак ярый инде бүген бу тапшырдан соң. Илгиз, менә еш кына җырчыларны шулай дип әйтәләр, кайсылары теге такмак башкаручы диләр, матур җырчылары да бар арасында диләр. Күп очракта такмак башкаручылар дип әйтүчеләр бар. Әмма халык шул такмакны җыр итеп кабул итә, итүче дә һәм җырчыны шул такмагын тыңлап биеклеккә күтәрүче дә. Ничек аңларга соң моны алайса? Халык белән бәхәсләшеп булмый инде, ансы бер, инде менә бит бары шундый күренеш, андый җырчыларны, андый клипларны, андый сыйфаттагы музыканы телевидениега яисә радиостанцияларга биреп, аларны анда әйләндергән кешеләрнең дә монда бардыр җаваплылыгы дип әйтә алам. Менә шундый минем җавабым. Димәк, массага җиткерү буенча монда төп эшне синең радиостанциялар һәм телеканаллар җилкәсенә аударасың килә. Аның хәтле үк түгел. Менә мәсәлән, яшьләр, инде яшь буын дип әйтик, алар интернет аша үзенә кирәкле җырчысын үзе табып, үзе аны тыңлап, аның концертына үзе бара. Инде телевидениены бик еш карамыйлар инде. Менә өлкән яшьтәгеләр, алар әзрәк кенә нәрсә бар, шуны күрергә ияләнгән. Менә нәрсә бирәләр, шуны күрергә ияләнгән. Ләкин яңалыкны кабул итүченнән дә авыррак, бераз авыррак. Өлкән яшьтә булуга да карамастан, ул хәтта сиңа да, миңа да нәкъ шулай ук. Менә яңалык килеп керә, ул әйтик, безнең эстрадага ул барыбер ничектер шикләнебрәк карыйсың. Но аны вакыт күрсәтә инде барыбер. Әйе. Ул бит беләсезме, начар яисә яхшы дигән сүз түгел. Ул менә халыкка ул яисә кирәк бүген, яисә ул кирәк түгел. Я ошый, я юк. Я ошый, я юк. Я ошый, я юк, әйе. Менә безнең менталитет кайбер күренешләрне чыннан да кабул итеп бетерми, кайбер әйберләрне кабул итеп бетерми. Булсын ул костюм мәсьәләсендә, әйтик, клип яисә җыр тексты тора бара, ул ияләнә башлый, менә шул сүзләрне кабатлап әйтү була инде. Мәсәлән, бүгеннән без бераз башкачарак юнәлеш бирсәк, димәк 5 елдан ул норма булырга мөмкин. Менә мәсәлән әйтик, мин татар эстрадасында безнең тамашачыларыбызга аңлаешлы булсын өчен кайчандыр Илсия Бәдретдиновны кабул итмәделәр, формат булмады. Радик Юлиакшин, Элвин Грей лейблы белән хәзер. Ул лейбл хәзер бик популяр. Сездә Фирдүс Тимаевны шулай кабул итмәделәр, ләкин хәзер аннан да күбрәк гастрольдә йөрүче артист юк. Менә мин мисал итеп шуны китерә алам. Шуннан да бу менә вакыт кына кирәкме, нәрсәндер кабул итәр өчен? Белмим, бу артисттан да торатыр бәлки. Артистта үзен менә шулай була бит, мәсәлән, мин кадәр бер җыр ишеттем, аның җырын ишеттем, бәлки ул миңа ошаган булырга мөмкин, бәлки ошамаска мөмкин. Бер концертта мин аны күрәм, менә ул басып тора минем алдымда, менә ул күзләре яна, бәлки аның хәтле үк тә матур җырламыйдыр да ул, әйме? Менә ул яши. Һәм әгәр дә ул мине менә кабызса, миндә ут булды, мин аңа 5-не бирәм. Менә шулай гына. Шул артистларны әйтә алам, алар сәхнәдә яхшы эшлиләр. Сәхнә артистлары алар. Бары тик хезмәт кенә аларны күтәргән инде, шулай дип әйтергә мөмкин. Хезмәт һәм инде әлбәттә талант. Тырышлык һәм талант. Сәләт, әйе. Сиңа әйткәннәре бармы? Син башка милләт вәкиленә, башка милләт кешесенә ошагансың дип. Бар, миңа... Син финга ошагансың дип тә әйтеп була, бер яктан карасаң. Син канадалыларга ошагансың да, шулай шведларга ошагансың. Ләкин болгарлылар да, алар җирән чәчле, зәңгәр күзле булганнар. Нәкъ шулай. Менә мин шулай дип җавап бирәм. Мин болгар шырыннан килгән геннар дип әйтәм мин. Болгар радиосы студиясында Илгиз Шәйхразиев. Илгиз, тагын берничә композиция белән куандыр инде безне. 2 җыр рәттән. Әйе. Әйдәгез, хәзер буласы җыр, ул булачак, без Илмир Низамов
белән бергә яздык Бию пәри спектакленә. Әйе, Бию пәри спектакле үтә. Илмир Низамов белән берлектә яздык. Хәзер инде ул әзрәк кенә шундый үзебезчә интерпретациядә. Рәхим итегез. Bir-iki gün qamar aşama Gülmeginde taptaman bola Biz gideriz Dünge kluda İrinlerim kızılga boya Minde şaşımni moylab boyam Biz gideriz Dünge kluda Kızga iga koydam deysen Tanından kila munşa ise Demek saftır yaş günlerim Günde karmunu tınlap doysan Kütrekte tüpken bitme doysan Yangırıydır Yana ritim türlü yaktan Çiçilerimi ayda bir gezinden bastırma elim Bu bir bariye doy, bu bir bariye Balda kıynap Bir bariye jibermeden Ayda bir gezinden bastırma elim Bu bir bariye doy, bu bir bariye Balda kıynap Ayda bir gezinden bastırma elim Bu bir bariye doy Nazlab quyosh uyatda Ertangi dush bir yutam shay shoban Shahar o'rmon meni qabat yutar
керәм ташурамнарына. Һәм мин тормыш дигән зур уенда, ул бер күтәрә, бер селти яңактан. Арды әз генә ял кирәк, юлга чыгам тизрәк. Тимәгез миңа зинһар, бүген мин әнием янына кайтам. Көтәләр мине иң ягымлы күзләр, бүген кайтам өйгә. Сүзе дә якын күңелгә, һәм бу тойгы таныштыр һәркемгә. Атлап барам каршы җилләр исә, кыю керәм яңа көнгә. Атлап барам каршы җилләр исә, кыю керәм яңа көнгә. Бер басылмасмы дип борчуларым, көтеп ала һәр айның азагын. Ардым әз генә ял кирәк, юлга чыгам тизрәк. Тимәгез миңа зинһар, бүген мин әнием янына кайтам. Көтәләр мине иң ягымлы күзләр, бүген кайтам өйгә. Тимәгез миңа зинһар, бүген мин әнием янына кайтам. Көтәләр мине иң ягымлы күзләр, бүген кайтам өйгә. Тимәгез аңа зинһар. Ул менә шундый, ул менә шулай иҗат итә. Һәм аның үзенә генә хас үз дөньясы. Һәм ул үз дөньясына барчагызны да кабул да итә ала, ләкин шул ук вакытта кертмәскә дә мөмкин. Шулаймы, Илгиз? Шулай. Ничек чәчәкле күлмәгемне киеп килмәгәнмен әле бүген дип куанып утырам. Чын, ихлас әйтәм. Чөнки Мотор булыр иде. юк, форматы алай булмас иде. Ничектер аерылып торырга тиеш бүгенге кич. Бүгенге тапшыруыбыз безнең гомумән башка тапшыруларга охшамаган. Һәм ул үзенчәлекле. Һәм монда тыңлаучыларыбыз, тамашачыларыбыз сине бер генә ясылыкта карамасыннар иде дип әйтәм, тыңламасыннар иде. Син күп кырлы. Син менә бүген булган бар мөмкинлегеңне күрсәтеп тә бетерә алмагансыңдыр, ләкин күпмесен мөмкин кадәрен без күрсәтергә тырыштык. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт сиңа иҗатыңа. Һәм рәхмәт менә шундый Булды, мактаулар җитә. Шундый булуыңа, беләсеңме? Менә ул җир кешеләре белән сөйләшү бер төрле рәхәт. Иҗат кешеләре һәм һаваларда, болытлардан болытларга сикереп йөргән кояш энергиясе белән тукланган кешеләр белән оралашу, ул гомумән аңлатып бирә алмаслык. Бәлки аны бары тик шул иҗат кешеләре генә аңлый торганнардыр. Рәхмәт килүең өчен. Мин бик шат идем сине күрергә һәм сине Алла бирсә зур концертларда, зур ареналарда күрергә язсын, дөньяви ареналарда күрергә язсын сине. Амин, рәхмәт бик зур. Рәхмәт. Барыгызга да күп итеп рәхмәт. Һәм инде бүгенге тапшырыбызны шушы урында тәмамларбыз. Киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Сәхнәдәш тапшыруы Татарстан Яңа гасыр телеканалы заказы белән әзерләнә. Киләсе атнада нәкъ шушы вакытта һәм нәкъ шушы урында очрашуларга кадәр. Сәхнәдәш, сәхнәдә